Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 7 ноябрь, сишәмбе. Туры эфирда бүген сезне мин Эльза Әхмәтҗанова сәламлыйм. Тапшыруыбызның иҗат төркеме белән бергә безнең белән булган тамашачыларга файдалы эш атнасы, күңел күтәренкелеге теләп калабыз. Бүген Татарстан радиосының туган көне. 1927 елның 7 ноябрендә радио дулкыннар аша тәүге тапкыр Казан силе дигән сүзләр яңгырый. Данлыклы Татарстан радиосының тарихын дәвам иттерүче коллегаларыбызны чын күңелдән бәйрәм белән котлыйбыз. Иҗади уңышлар, яңа үрләр, тугры тамашачы теләп калабыз. Тапшыруыбызны бүгенге көнгә кереп калган кайбер башка тарихи вакыйгалар дәвам итә. 1917 елның 7 ноябреннән 8 ноябрьгә каршы төндә Петроград шәһәрендә восстание була. Аврора крейсерының сигналы буенча кораллы эшчеләр, солдатлар һәм матрослар кышкы сарайны басып алалар. Тарихка әлеге вакыйга Октябрь революциясе булып кереп кала. 7 ноябрьдә Россиядә хәрби даны көнен билгеләп үтәләр. Бу көнне Мәскәүнең Кызыл мәйданында хәрби парад уза. Октябрь революциясының 24 елгы көнендә һәм ил өчен иң авыр булган Бөек Ватан сугышы көннәрендә узган парад зур хәрби-сәяси әһәмияткә ия була. Совет гаскәрләренең хәрби рухына көч куя. СССР башкаласы камалыш хәлендә булуга карамастан, парад алдыннан Совет халкына нутык белән Сталин мөрәҗәгать итә. Республикабызның Милли музейында Сания беренче татар операсы куелуының 100 еллыгына багышланган күргәзмә бара. Экспозиция тулысынча диярлек уникаль экспонатлардан тора. Милләтебезнең сәнгатендә булган дистәләгән опералар арасында лаеклы урын алган Сания операсы тарихын чагылдырган күргәзмәне без дә карап кайттык. Узган гасырның 20нче еллары тарихка төрле тармаклардагы алгарыш еллары буларак кирип кала. Шул исәптән мәдәният өлкәсендә дә. Эштәлеге әллә ни үзенчәлекле булмаган Сания беренче татар операсы 1925 елда дөнья күрә. Бу көтеп алынган зур вакыйга яшь республика ТССРның 5 еллыгына туры китереп куела. Зур эшкә бер төркем авторлар алына. Композитор, дирижер, музыка белгече Солтан Габаши, җырчы һәм композитор Газиз Әлмөхәммәтов, композитор, скрипкачы һәм мөгаллим Василий Виноградов. Танылу алып өлгергән татар язучысы Фатих Амирхан да бик теләп ярдәм күрсәтә. Операны сәхнәләштерүдә татар театры артистлары, симфоник оркестр музыкантлары, Казан шәрык музыка техникумы укучылары катнаша. Сания роле яшь җырчы Сара Садыкова тавышына махсус яраклаштырып языла. Ләкин Сара Садыкова ул вакытта Мәскәүдә консерваториядә укый һәм Казаннан вакытында әйләнеп кайтып, партияне өйрәнергә өлгерми һәм шуңа күрә премьерда ул Сания партиясын яшь кенә студентка Захира Байрашевага тапшыралар ул партияны һәм ул аңа бик авыр ятлана, бик авыр башкарыла. Без аны менә истәлекләрдән, аны хатирәләрдән беләбез. Шул кадәр каушы идем дә, сәхнәдән чинау тавышы гына ишетелә иде. Мин каушаган килеш спектакль буе шул агачка тотынып тордым ди. Зур булмаган күргәзмә тулысынча Милли музей фондларында сакланган экспонатлардан тора. Аларның һәрберсен уникаль дип әйтеп була. Операны сәхнәгә куюда катнашкан композиторлар Солтан Габаши, Василий Иванович Виноградов кебек шәхесләр безнең шәхси әйберләрен күрергә мөмкин. Һәм инде уникаль экспонатлар арасында әлеге әсәр операның либреттосын язма варианты, ягъни режиссер варианты дип әйтәйек, без ул язма сакланган. Ул әле гарәп шрифтында язылган безнең иске имла белән. Сүрәтләр арасында әлеге операдан без күренешне күрә алабыз. Ул безнең фотларда сакланган бердән-бер әлеге спектакльдән күренеш инде. Һәм әлбәттә аның беренче шул елларда 26нчы елдагы составы. Сания операсы безнең илдә генә түгел, чит төбәкләрдә дә кызыксыну уята. Алман иле, Италиянең музыкаль журнал битләрендә зур гына мәкаләләр бастырыла. Операның клавиры, авторлар һәм катнашучыларның фотосурәтләре Франкфурт на Майнеда узган халыкара күргәзмәдә күрсәтелә. Сания операсының бәлки сәхнәдән тиз генә төшеп китүе дә бер сәбәбе шулдыр анды. Ягъни анда либретто ягыннан, сюжет ягыннан нидер кимчелекләр бар.
Ләкин әлбәттә без беләбез аның төп сәбәбе сәхнәдән төшеп калуы ул Газиз Әлмөхәммәтов белән Солтан Габашин репрессияга эләгүләре һәм аларның әсәрләре шуннан соң куелмады. Ариялар кайбер моңнар, җырлар алар халыкта менә халык җырлары итеп истә калган. Но аны ничек әйтергә була, чөнки Газиз Әлмөхәммәтовның репрессияга дучар булганнан соң аның исемен сызып аталар бик күп әсәрләрдән һәм шуңа күрә теге әсәрләре халыкта калсын өчен аны халык җыры дип атый башлыйлар да һәм шулай итеп халыкта тарала башлый аның көйләре. Кызганыч операның музыкаль яңгырашы сакланмаган, язмаларда бары тик айрым арияләрне генә ишетеп була. Беренче татар операларының куелуы Казанда милли музыкаль театр кирәк дигән фикер тудыра. Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында бүгенге көндә татар композиторларының әсәрләре бара. Милли әсәрләребезне тамашачылар зур кызыксыну һәм горурлык белән каршы ала. Спектакльләрдә театр солисты, күпсанлы конкурслар лауреаты Ирек Фаттахов та бар. Бүген ул студиябызның кунагы. Ирек әфәнде, хәерле көннәр, исәнмесез? Хәерле көннәр, исәнмесез? Сез студент чакта ук опера театрына стажер җырчы булып алынасыз. Бу инде әлбәттә күп нәрсә турында сөйли һәм бу тәкъдим белән менә опера театрына тыңлаулар узарга сезгә укытучыгыз, безнең танылган, данлыклы шәхес Галина Ластовка тәкъдим итә. Менә бу тәкъдимне ничек каршы аласыз һәм менә бу көннәрне ничек искә аласыз? Бу көннәр инде минем күңелемдә бик якты мизгел булып калды. Ул мин икенче курс студенты идем. Нарсын безнең имтиханнар вакыты иде, җәйге имтиханнар. Шунда безнең театрның руководитель труппы килеп имтиханнарны тыңлаган. Һәм мине ишетеп Ластовка янына килгәндә инде әйткән, театрга килегез, прослушивание була, җырлап карасын, тыңлыйбыз дигән. Шулай Ластовкада 5-нче курста бер кыз укый. Аны да чакырдылар. Галина Трофимовна килде дә инде миңа, Ирек шулай ди, чакырдылар ди, җырлыйсың киләме ди. Мин дә әйтәм, 2-нче курста кирәкме ул миңа, кирәкме бит әле укырга күпме дип уйлап, әйтәм, ярар, җырлап карыйк дидем инде. Аннан соң без әзерләнә башладык, арена әзерли башладык, шунда прослушиваниегә бардык та, прослушиваниегә бардык, 7 кеше прослушиваниедә булырга тиеш. Бу бер урынга 7 кеше дә әйтәме, ничек ул, беренә кеше алынамы? Ансын белмим мин, анда ничек теләгәннәрдер. 7 кеше прослушиваниегә килде. Мин список буенча 3-нче чыгып җырларга тиешем. Анда уже хәзер мәсәлән прослушивание булганда рояль белән прослушивание уза. Ул вакытта безнең оркестр белән узды. Сразу оркестр белән булды. Бик тә ул волнительно, җаваплы. И мин сәхнә артында әзерләнеп йөрим инде, сүзләрне искә төшереп ариyaдан. Минем алда 2 кеше әле җырларга тиеш. И шул вакытта иштәм үземнең фамилиямны әйтәләр. Фаттахов Ирек, выходите на сцену, приглашаем на прослушивание. Мин бит беләм, минем алда 2 кеше бар икәнен. Мин югалып калдым. Ул 2 кеше килмәгән булган, оказывается, минем алдагылар. Мин югалып калдым, шаптырып чыктым, бастым. Анда мөдир утыра инде, театрның бүтән директорлар, оркестр уйный башлады. Истә түгел ничек җырлап чыкканымны. Каушый җырлап чыктым инде мен. Все, җырлап чыктым да, сәхнә артына бардым. Белмим нәрсә булганын, аңлый алмыйм бер нәрсә дә. Аннан соң әкрен генә ничек җырладым, кая дөрес җырладыммы дип, нәтиҗә ясадым да. Бүтән килгән кешеләр прослушиваться итте дә, и минем янга руководитель труппы килә. Светлана Вячеславовна килде дә, пройдите, пожалуйста, приемный к директору ди. Мин әллә шатланырга, әллә каушаргамы, белмим, киттем приемныйга, һәм директорның бүлмәсенә кирдем дә инде. Шулай тыңладык сине, тавышың матур, ошады, пока син студент әле 2-нче курс дип, шуңа күрә стажировкага гына ала алам сине дип әйтте. Эш тәкъдим итте инде миңа.
Мин әлбәттә ризалаштым. Аннан соң театрдан чыккач, Галина Трофимовна миңа булай диде. Минем планда менә 5нче курс кызын кертергә иде дип. Шулай булып чыкты, сине алдылар дип инде. Бу тырышлыгыгыз да, талантыгыз да, язмыштадыр инде монда, Ирек, шулай бит, бөтенесе бергә булгандыр инде. Шулайдыр дип кабул итәргә кирәктер. Шулай булгандыр, чөнки 1нче курста әле мин консерваториягә укырга кергәч, театр кырыйннан узганда мин хисләнеп карап китәем, монда хыялланып әйти. Монда эшлисе иде дип, әле бит ул студент булганда карарга гына бара идем, ничеганда җырлыйлар. Шулай хыяллана идем. Шулай барлыкка ашты, менә уңышлыгына бүгенге көндә эшләп киләсез. Сезнең тавышыгыз бас? Әйе. Ага. Менә композиторлар минем белүемчә күбрәк тенор тавышлы җырчыларга язалар икән, алдынгы шушы партияларны индиме. Менә бүгенге көндә сез үзегезнең менә бу иҗади эшегездән канәгатьме? Нинди операларда чыгышлар ясыйсыз? Менә шул турыда да әйтеп китсәгез иде. Әлбәттә, мин эшем белән канәгать. Күбесенчә бөтен операларда катнашам. Зур рольләрдә бар, бәләкәй рольләре дә бар. Иң яраткан ул минем Сивильский цирюльник операсы, Борис Годунов операсы. Чөнки Борис Годуновта анда 5 партия бас тавышына гына язылган. 5 төрле рольдә уйнап була. Шулай ук бөтен операларда да бәләкәйме, зурмы роль булса да, ул һәрберсенә без күңелне биреп, өйрәнеп тырышабыз. Һәрберсе үзенчә яратылган роль дигәндә. Менә тагын шундый бер сорауым бар. Операда гына иҗат итеп, зур казанышларга ирешеп булмый, зур танылуга ирешеп булмый дигән шундый бер фикер йөри артистлар арасында. Үзем ишеткәнем бар. Сез ничек килешәсезме моның белән? Юк, килешмим. Чөнки мәсәлән, эстрада җырчыларының үз тамашачысы бар. Опера җырчыларының үз тамашачысы бар. Кемгә нәрсә ошый? Һәрбер нинең үз армиясе бар дигән. Һәрбер җырчының үзенең. Әйе. И күпме менә танылган опера җырчылары бар бит инде. Шул чит илләр, шул безнең Элдар Абдуразаковлар, анда күп. Миңа калса, тырышсаң, бик тә тырышсаң, зурлыкларга җитеп була. Инде алдан әйтеп киткәнемчә, театр афишасын безнең татар операларда бизи. Менә без инде хыялланабыз аларны дөнья күләм сәхнәләргә чыгарырга. Бу юнәлештә нәрсәләр эшләргә кирәк микән, сезнең фикерегез? Бу юнәлештә безнең менә татар милли опералары күбрәк язылса, безнең композиторыбыз Реза Хиярова, Эльмир Низамов, аннан соң яшь менә композиторыбыз Миләүшә Хайруллина язсалар, һәм шулай ук чит илләрдә дә бит инде татар кешеләре яши. Менә ул операларны ничектер чит илләргә чыгарсак дим инде. Күбрәк дөнья күреп, күбрәк чыгар, күбрәк күрсәтергәме? Халык танышсын, татар милләте белән опера аша ди. Мәшә әйбәт булыр иде ул. Һәм инде безнең әңгәмәбез шулай ахырына тиз генә якынлашып киләме? Бер сорауым тагын бар. Сез гаиләле кеше бит инде, безнең иҗади гаилә дип әйтсәк була. Хатыныгыз, сезнең тормыш иптәшегез пианинода уйнаучы. Һәм инде 2 бала үстерәсез. Менә әгәр дә алар без тормышыбызны сәхнә белән бәйләргә ниятлибез дисәләр, нәрсә дип әйтер идегез аларга? Мин бик тә риза булырым, чөнки музыка ул бик тә развитие өчен бик әйбәтле, үсеш өчен бик тә әйбәт. Яшь вакыттан ук музыкага балаларны өйрәтергә кирәк. Бик зур рәхмәт сезгә килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Иҗади уңышлар телибез. Һәм инде менә бүген җыр куймакчы идек сезнең башкаруыгызга, кызганычка әлегә ул юк икән. Матур сездән әсәрләр дә көтеп калабыз. Менә шулай сез белән әңгәмә кырганда тамашачыларга тулаем сезнең башкаруда җырлар тәкъдим итер өчен. Бик зур рәхмәт, матур уңышлы көннәр телибез сезгә. Сезгә рәхмәт, бик зур. Алдан әйткәнчә, 17 елның 7 ноябре илебездә бөек социалистик революция көне буларак билгеле. Беренче татар революционерлар арасында аерым урын тоткан Муланур Вахитов турында булыр киләсе язмабыз. Революционерлардан тыш күз алдына китереп булмый. Без менә Муланур Вахитов һәйкәле янында басып торабыз. Муланур Вахитов үзе татар тарихында каршылыклы фигура булса да,
ул Татарстан дәүләтчелеге, Татарстан Республикасында идеясы башында торган кеше буларак без аны кабул итәргә тиешбез. Чөнки 1918 елда иң башында ул Сталин тәкъдиме белән мөселман комиссариатын җитәкли башлый. Ул мөселман комиссариаты эшчәнлеге кысаларында Россиядагы булган мөселман халыкларының дәүләтчелеге, Совет дәүләтчелеге турында сүз күтәрелә һәм инде ул дәүләтчелек төзелә башлый. Инде 18 елның мартында Идел Урал штаты идеясы инде большевиклар бу идеяга каршы чыккач, һәм Мулла Нур Вахитов бу идеяга шулай каршы чыккач, ул Татар-Башкорт Республикасы идеясы белән тәкъдим белән чыга. Һәм Правда газетасында инде 18 елның апрель ае башында Татар-Башкорт Республикасы төзү турындагы декрет бастырыла. Һәм инде 18 елның җәендә бу декрет акрынлап тормышка ашырыла башлый. Һәм бу идея башында инде Мулла Нур Вахитов тора, әмма кызганычка каршы инде 18 ел гражданнар сугышы башлана. Һәм гражданнар сугышы утында Татар-Башкорт Республикасын төзү идеясы югала. Мулла Нур Вахитов үзе август айында инде чехлар Казанны яулап алгач, инде ул төрмәгә эләгеп, аннан аклар тарафыннан атып үтерелә. Әйтергә кирәк, Мулла Нур Вахитов шулай 17 елдагы октябрь вакыйгаларында да актив катнаша. Ул вакытлы революцион комитетның составында була. Һәм инде монда баш күтәрәләр булганда, ул большевикларга ярдәм итә. Үзе гәрчә үзе большевик булмаса да. Мулла Нур Вахитов Совет заманында инде безнең төп революционер образын тәшкил итте инде. Безнең Вахитов районы, урамы, мәйданы, заводлары, авыллары булган. Һәм хәзердә Мулла Нур Вахитов исеме халыкта әле яшәп килергә тиеш тә дип уйлыйм. Чөнки Татарстан Җумһурияте идеясы башында Мулла Нур Вахитов, Мирсәет Султангалиев торган. Ничек кенә булмасын, 20-21 елда безнең республикабыз яшәп кала. Һәм бүгенге заманча Татарстаныбызның башы менә шул вакыйгаларга тоташа инде. Һәм бу вакыйгалар шулай ук менә 1903 елгы революцияларга һәм революционер шәхесләргә тоташа. Тормышларыбыз матур, мул булсын дигән теләктә мин Илзах Мәҗидов сезнең белән саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Син дә